Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бүген вәгазебезнең темасы Исламда ир-ат. Һәм без бүген чын ирләр кемнәр дигән сорауга җавап биреп карарбыз. Чөнки соңгы вакытларда чын ирләр бетте дигән сүзләрне ешрак ишетергә туры килә. Бигрәк тә үзебезнең хатын-кызларыбыздан. Ислам күзлегеннән караганда чын ир дип кемне әйтергә була? Бөтен ирләр дә чын ирләр булалармы, ир-атлар булалармы? Бүген көндә бу мәсьәләгә хатын-кызларның үзләренең карашлары ничек һәм ирләр үзләре кемне чын ир дип саныйлар? Шушы сорауларга җавап эзләгәндә бәлки үзебезнең ялгыш хаталарыбызны күрербез, хакыйкатьне аңларбыз дигән өметтә каласы килә. Беренче чиратта Коръәнгә, хәдисләргә мөрәҗәгать итә. Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә: Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә, шундый ирләр сәүдәдә дә, сатуда да Аллаһны зикер итүдән, намаз укудан һәм зәкят бирүдән читкә юнәлдерми. Алар йөрәкләр һәм күзләр тетрәгән кыямәт көненнән куркалар. Аллаһ Субхану Тәгалә Нур сүрәсенең 37 аятында ирләр дип гыйбадәтне дөньядан өстен куйганнарны, кыямәт көненнән куркучыларны атый. Ирләр дөнья малына, дөнья байлыгына алданмыйлар. Коръәндә ирләр дип кенә әйтелә, әмма Аллаһ Тәгалә ирләр дип кенә әйтсә дә, сүз ир җенесеннән булган һәркем турында түгел, бәлки фәкать чын ирләр турында гына бара. Адәм баласының иманы зәгыйфьләнгән кебек, ирлеге дә кимергә, зәгыйфьләнергә мөмкин. Ул ир җенесеннән булса да, Аллаһ Тәгалә билгеләгән ирлек сыйфатларын югалткан булырга мөмкин. Юкка гына хатын-кызларыбыз чын ирләр бетте дип әйтмиләр бит инде. Аларның сүзләрендә хаклык бар. Шуңа күрә Коръәндә без Коръәндә әйтелгән ирләрне чын ирләр буларак кабул итәбез. Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә: "Ва ма арсална мин каблика илля риҗалан нухи иләйһим мин әһлил кура". Синнән элек җибәргән пәйгамбәрләребез дә үз шәһәреннән ирләрдер. Бу аяти кәримәдә күренгәнчә, Аллаһ Тәгалә пәйгамбәрләрне чын ирләр дип атый. Димәк, без алардан үрнәк алырга, аларга охшарга тырышырга тиешбез. Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә: "Ләмәсҗидун уссиса галат тaqwa мин әүвәли яумин ахакку ан тaqума фих фихи риҗалун юхиббуна ан ятатаххару". Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә, тәүге көннән башлап тәкъвага нигезләнгән мәчет синең шунда намаз уку өчен кыямда торуыңа бүтән мәчетләрдән лаеклырак. Анда пакьланырга яраткан ирләр. Аллаһ исә пакьланучыларын сөя. Аллаһ Субхану Тәгалә чын ирләр дип тәкъвага, Аллаһдан куркуга нигезләнгән, ягъни Аллаһның китабы укыла торган, сөннәтләре өйрәнә торган, Аллаһны зикер итә торган мәчетләрдә, мәҗлесләрдә, җыелышларда гына утыручылар турында әйтә. Алар төрле гайбәт, буш сүзләр сөйләнә торган урыннардан ерак булалар. Һәм Аллаһ Тәгалә чын ирләрне пакьланырга яратучы ирләр дип аерып әйтә. Бу аяттан без чын ирләрнең һәрвакыт гөселле, тәһарәтле булып гыйбадәттә булучылар икәнлеген һәм аларны Аллаһ йортлары булган мәчетләрдән эзләргә кирәк булганлыгын күрәбез. Димәк, мәчетләрне игътибарсыз калдырып, дөнья эшләрен өстен куючылар чын ирләр түгел. Хәтта дөнья эшләрендә зур уңышларга ирешсәләр дә. Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә: Минәл муъминина риҗалун садаку ма гахадуллаһ галәйһ фәминһум ман када тахбаһу ва минһум ман янтазир ва ма баддалу табдила. Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә, мөэмин ирләрдән Аллаһка биргән гаһд вәгъдәләрен үтәүчеләр бар. Ул вәгъдә Расул янында һич китмичә кафирләр белән сугышудыр. Аларның кайберләре бурычларын үтәүдә таза тордылар, хәтта шәһид булдылар. Вә аларның кайберләре Аллаһ юлында шәһид булуны көтәләр. Алар гаһдләрен һич тә үзгәртмәделәр. Аллаһ Тәгалә чын ирләр дип диндә нык торучыларны, дин өчен җаннарын да кызганмаучыларны, шәһид булучыларны әйтә. Шушы мисаллардан без чын ирләрнең Аллаһыдан гына куркучы, диннәре өчен җаннарын да кызганмаучы ирләр булуларын күрәбез. Беренче чиратта пәйгамбәрләр, кешегә җибәрелгән Аллаһының исемле илчеләре бу исемгә, дәрәҗәгә лаеклар. Һәм, әлбәттә, алар арасында иң лаеклырагы булып сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи ва сәлләм үзе тора. Һәр ир-ат сөекле пәйгамбәребезгә саллаллаһу галәйһи ва сәлләмгә охшарга тырышырга тиеш. Ул безнең өчен үрнәк, омтылырга лаек булган мисал. Шулай ук пәйгамбәребезнең саллаллаһу галәйһи ва сәлләм сәхабәләре үзләреннән соң килгән буыннарга чын ирләрнең мисаллары булып торалар. Һәм алар арасында Бәдер сугышында катнашучылар аерым урын, аерым бер өстенлеккә, дәрәҗәгә ия булалар. Бохарида Җәбраил галәйһиссәламнең пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм белән фәрештәләренең дәрәҗәләр турында сөйләшүләре риваять ителә. Бер вакыт Җәбраил галәйһиссәлам пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм янына килә һәм сорый: "Сез үзегезнең арада Бәдер сугышында катнашучылар турында ничек уйлыйсыз?" Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтте: "Алар мөселманнарның артыграклары", яисә шуңа охшаш сүз әйтте. Шунда Җәбраил галәйһиссәлам аңа: "Шулай ук Бәдер сугышында катнашучы фәрештәләр белән дә". Бу хәдистән күрәбез, Бәдер сугышында катнашучылар мөселманнарның өстенрәкләре. Хәлифәтнең беренче елларында аз санлы мөселманнар күп санлы дошман гаскәрен җиңә торган булалар. Һәм бу сугышларда сәхабәләр, бигрәк тә Бәдер сугышында катнашучылар хәлиткеч, хәлиткеч роль уйныйлар. Тарихи мәгълүматларда һәр сугыш турында язганда анда сәхабәләрнең һәм бигрәк тә Бәдер сугышында катнашкан ничә сугышчының катнашканлыгы күрсәтелә. Мәсәлән, Ярмук сугышында 1000 сәхабә катнаша һәм шуларның йөзе Бәдер сугышында катнашучылар. 40 мең кешелек мөселман гаскәре 200 мең кешелек Византия гаскәрен җиңеп, ислам дөньясының киләчәген хәл итәләр. Сәхабәләр үзләреннән соң килүче мөселманнар өчен үрнәк мисал булып торалар. Бер вакыт Гомәр ибн әл-Хаттаб радияллаһу анһу үзем белән үзе белән бергә бүлмәдә утыручыларга мөрәҗәгать итеп әйтә: "Сез нәрсә теләр идегез?" дип. Кайберәүләр мин бу өйнең алтын белән, көмеш белән тулганын һәм мин аны Аллаһ юлында һәм һәм садака итеп сарыф итүемне теләр идем, диделәр. Кайберләре әйттеләр, мин бу өйнең кыйммәтле ташлар белән тулган булуын һәм минем аны Аллаһ юлында һәм садака итеп сарыф итүемне теләр идем, диделәр. Шуннан соң Гомәр радияллаһу анһу әйтте: "Тагын нәрсә теләр идегез?" диде. Алар аңа әйттеләр: "Әй мөэминнәрнең әмире, без тагын нәрсә дә теләргә белмибез", диделәр. Шунда Гомәр радияллаһу анһу әйтте: "Ә мин бу өйнең Гобәйдә ибне әл-Җәррах, Мугаз ибне Җәбәл, Хөзәйфәнең азат ителгән колы Сәлим, Хөзәйфә ибне әл-Яман кебек ирләр белән тулы булуын теләр идем", ди. Монда Гомәр ибн әл-Хаттаб радияллаһу анһу чын ирләрнең мисалын китерә, алтын көмеш белән генә бәяләп булмый торган затлар. Шушы чын ирләр дөнья халыкларына мисал булып, ислам динен тиз арада бөтен дөньяга таралуына, ислам диненең тиз арада бөтен дөньяга таралуына сәбәп булалар. Алар мисалында халыклар чын ирләр тәрбияләнәләр. Һәм инде Әбу Бәкер радияллаһу анһу хәлифәлек иткән чакта Гарәп ярым утравын инде мөшрикләрдән азат иткәннән соң Әбу Бәкер радияллаһу анһу Халид ибн әл-Вәлидкә теләгән кешеләр кайтсыннар, теләгәннәр калсыннар дип әйтә. Һәм Халид ибн әл-Вәлид белән бик аз кеше генә кала. Һәм инде бу Гарәп ярым утравында ислам ныклап урнашкач, Сүз бара Гыйрак җирләрен, гарәпләр яшәгән Гыйрак җирләрен ислам диненә өндәү турында бара. Һәм шунда гаскәр җибәрергә кушып, бу эшне Халид ибн әл-Вәлидкә Әбу Бәкер радияллаһу анһу йөкли. Халид ибн әл-Вәлид аңардан ярдәм сорап җибәрә, минем кешеләрем әз калды ди. Шуннан соң Инде Әбу Бәкер радияллаһу анһу аңарга ярдәм итеп фәкать бер кешене Әл-Кахках ибн Гамр әт-Тамимине җибәрә һәм кешеләрнең гаҗәпләренә җавап итеп, мондый кеше булган гаскәр бер кайчан да җиңелмәячәк ди. Монда Әл-Кахках ибн Гамр әт-Тамимине җиңелмәс гаскәр дәрәҗәсе белән чагыштыру, бәяләнү күрсәтелә. Чынлап та ул сугышкан сугышларда мөселманнар бер тапкыр да җиңелмиләр. Бер кеше җибәрә. Менә чын ирләрнең мисалларыннан. Һәм хиҗри буенча 19 елда Гомәр ибн аль-Хаттаб Византияләргә каршы гаскәр җибәрә. Византиянең императорына әйтәләр, монда бик көчле тәкъва мөэминнәр килә, шундый ни дип. Һәм Византиянең императоры инде бу хәбәргә әйтә. Аннан ди, кемне дә булса ди, алырга тырышыгыз әсир иттереп һәм минем янга китерегез ди. Шушы ниләрдән, сәхабәләрдән берсен ди. Һәм бу нидә була монда Габдулла ибн Хузафа әс-Сахми дигән сәхабә була. Һәм ул инде әсирлеккә төшә һәм аны китерәләр Византия императорына. Византия императоры аларга күп нәрсәләр вәгъдә итә һәм инде азат христиан диненә күчсә, азат итүне вәгъдә итә иң элек. Һәм инде Сахми әйтә, Абдулла радиаллаһу анһу әйтә, ни ди, мин ди, үлемне якынрак күрәм, 1000 мәртәбә артыграк якын күрәм синең вәгъдә иткәннәреңнән ди. Шуннан соң император әйтә, мин күрәм, син бик батыр кеше икәнсең. Әгәр дә син минем тәкъдим белән килешсәң, син дәүләт белән идарә итүдә минем якыннарымнан булырсың һәм мин синең белән хакимлекне бүлешермен ди. Византияне бүлешәм дип вәгъдә бирә. Һәм богауланган әсир көлемсерәп әйтә, Аллаһ белән ант итәм. Хәтта син Мөхәммәднең диненнән азга гына булса да читләшүне син өчен үзең ия булганнарның һәм гарәпләр ия булганнарның барысын да бирсәң дә, мин бу тәкъдим белән килешмәячәкмен дип әйтә. Аның азагында инде озынрак хәдис ул. Менә бу күрсәтә инде ниләрнең, менә шу сәхабәләрнең ничек инде аларның чын ир булганнарын күрсәтәләр. Сәхабәләр чын ир булалар. Аларга бөтен дөнья соклана. Патшалар аларны кулга төшерергә тырышалар. Аларга хатынлыкка үзләренең кызларын биреп, хәтта патшалыклары белән идарә итүне тапшыру дәрәҗәгә җитәләр. Сәхабәләр дөнья байлыгына кызыкмаганнар. Алар хатыннарын көйләп, хатын колы булып йөрмәгәннәр. Алар дөнья белән идарә иткәннәр. Алар идарә иткән илләрдә гаделлек, тынычлык хөкем сөргән. Алар бөтен эшләрен Аллаһ Тәгаләгә тапшырып, Аллаһ Тәгаләнең шәригатенә буйсынып башкарганнар. Алар җәннәткә омтылганнар. Ә Аллаһ Тәгалә аларга дөньяда тиешлесен биргән. Һәм ахирәттә дә, иншалла, алар җәннәтләрнең югары урыннарында булачаклар. Явыз Иван Казанны алганда кем яклап чыга, кем күтәрелә Явыз Иванга каршы? Кол Шәриф үзенең мөритләре белән, шәкертләре белән. Ә морзалар, ягъни дөнья малына, төрле дөньяга дәрәҗәгә ия булучылар Явыз Иван Казанны алганчы белән ук аның белән килешүләр төзеп, аның ягына чыккан булалар. Һәм без бүген аптырыйбыз, әйтәбез, байлар ярдәм итсен, байлар ярдәм итсен дибез. Байлар элек тә шулай булганнар, алар бүген дә шулай. Һәм инде Октябрь революциясеннән соң дин рәсми рәвештә тыелды. Менә бу безнең инде чын ирләр дигәндә намазның, уразаның шарты, фарызы, сөннәтләре булган кебек, ир-ат булуның да шарты, фарызлары, сөннәтләре бар һәм тәкъвалык шарт булып тора. Тәкъвалык шарт булып тора ир-атка чын ир булсын өчен. Ата-анага, хатынына, гаиләсенә, башкаларга карата мөнәсәбәтләре фарыз, вәҗиб, сөннәт, хәрам кебек өстенә йөкләтелгән яисә тыелган гамәлләрдән булып торалар. Һәм инде Октябрь революциясеннән соң дин рәсми рәвештә тыелды, әмма күңелләрендә иманы булган кешеләр бар иделәр һәм алар ислам динен 90 елларга кадәр алып ирештерә алдылар. Халык сагынып сөйли торган совет әхлагы ул асылда безнең әби-бабаларыбызның ислам әхлагы. 90 елларда дингә дә, бөтен төр бозыклыкка да ирек бирелде. Ни үкенеч, бозыклык өскә чыкты. Мәчетләр саны белән мактансак та, мәчеткә йөрүчеләр саны белән мактана алмыйбыз. Узган Рамазан гаетендә шәһәребез мәчетләренә бик күп кеше килгән иде. Моңынча алай кеше күп тә килмәгәндер. Әмма татарлар 10-15 процент кына. Күпчелек халык Урта Азиядән килүчеләр. Аллаһ алардан разый булсын. Алар безнең динебезне куәтләр өчен килгәннәр монда. Татарлар ислам динен әйдәп баручылар булудан туктадылар. Дин күңелләрдән чыгып телдә генә калды. Капитализмга мәдхия җырлап, байлыкны беренче планга куйган үзгәртеп корып үзгәртеп кору еллары Совет хөкүмәте эшләп бетермәгән динсезлек сәясәтен тормышка ашырды. Чын ир-атлар хәзер юк дигән сүзләрне хатын-кызларыбыз торган саен ешрак әйтәләр, алардан ешрак ишетергә туры килә. Тормыш мәшәкатьләре белән, гаиләдәге һәм җәмгыятьтәге төрле мәшәкатьләр белән очрашкан саен бу сүзләрнең хаклыгына ныграк ышанасың. Чөнки нинди генә дәүләт оешмасына барсаң да хатын-кызлар белән очрашырга мәҗбүр буласың. Һәм бөтен проблемаларны да алар гына хәл итә кебек тоела. Бер проблеманы да хәл итә алмый торган ир җенесеннән булган бомждан башлап, төрле дәрәҗәдәге зур-зур түрәләргә карап, чын ирләр бардыр дип уйлау да мөмкин түгел. Ә чын ирләр хәзер юк дигән сүзләрне әйтә торган хатын-кызларыбыз, нәфис затларыбыз дибез инде без аларны, ничек итеп күз алдына китерә аласың? Без 2014 елда кем ул идеаль ир һәм идеаль хатын дигән темага түгәрәк өстәл уздырдык. Һәм шәһәр буйлап та сораулар җыеп йөрдек. Һәм монда сорау бирүчеләрнең күпчелеге чын ир дип гаиләсен акча белән тәэмин итә торган эшчән һәм хатыннарның балаларын яраткан ир-ат турында әйтелә. Һәм шулар арасында бар иде арак эчмәгән кеше чын кеше дигәндә. Арак эчмәү уже чын ир-атлыкны кемнеңдер фикере буенча күрсәтә. Ә шулай да арада бер марҗа кызы булды яшь кенә. Һәм ул әйтте, идеальный мужчина это тот, когда он в семье господин дип җавап бирде. Бер ул шулай җавап бирде. Һәм мин хатын-кызларның фикерен интернеттан да карагач, бер гаҗәп кенә кызыклы гына күренешкә игътибар иттем. Татар хатын-кызларының зур күпчелеге чын ир дигәндә беренче планга ирнең гаиләне акчаны тәэмин итүен куйсалар, урыс хатын-кызлары чын ир-атлар сыйфатында беренче планга аларның төпле фикерли белүен куялар. Һәм без моны тормышта күрәбез. Алар теләсә кемгә кияүгә чыкмыйлар. Безнең асыл егетләребезгә күбрәк кияүгә чыгалар. Һәм инде ир-атлар, ир-атлар үзләре чын ир-атларны ничек дип күз алдына китерә аласың? Ир-атлар да беренче урынга гаиләне акча белән тәэмин итүне куялар. Һәм динилек, иман мәсьәләләре берсендә дә искә алынмый. Без бит күпчелек сорауларын үзен мусульман дигән кешеләргә бирдек. Мин тикмәгә генә урыслар белән чагыштырмадым. Аларның динсезләрендә дә беренче урында тормаса да, динилек искә алына. Ә диниләрендә исә динилек беренче урында тора. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә аларны безнең белән идарә итәргә билгеләгән. Һәм чын ирләр дигәндә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, кешеләр дә дөяләр кебек йөзләгәннәр арасыннан йөрергә яраклысы авырлык белән генә табарсың ди. Һәм нәтиҗә ясап шуны әйтәсе килә. Чын ирләр дигән төшенчәне совет тәрбиясендә формалашкан акыл белән аңлатып булмый. Бүгенге дөньяга караш белән. Бүген көндә мәчеткә килеп имамнан дәлил таптырган, урамда үзен үз хокукын якларга куркып торган, аны ничек тәэмин итәсең дип гаилә корырга курыккан, өйләнмәгән, яисә елына 2-3 хатын алып, хатын аерган һәм хатынның балаларын ташлап качкан, аларын тәэмин итмәгән, яисә хатынын эшләтеп үзе декретный алып өйдә утырган яшьләр, мәчеткә мәҗлестән кесәсенә акча җыяр өчен генә дип йөргән бабайлар, имам елый-елый мәчетне ничек тотарга дип ярдәм сорап йөргәндә саранланган эшмәкәрләр ир-ат җенесеннән булсалар да, үзләрен мусульман дип атасалар да, хаклыкта ир-ат дип аталырга хак лаеклы түгелләр. Диннән читтә булган хәләлне хәрәмнән аерманнар турында мин әйтеп тә тормыйм. 1991 елда бу бина ташландык хәлдә иде. Алланың рәхмәте белән бу бина мусульманнарга бирелде һәм үзегез күрәсез, ул ничек төзекләндерелде. Күпләр халыкны намаз укымауда гаепли. Ә бит бу бина шул намаз укымаучыларның садакалары исәбенә төзекләндерелә тора һәм шулар биргән садакалар исәбенә коммуналь чыгымнар тотабыз. Әмма намазга йөрүчеләрдән садака бик аз керә. Мин Кавказ мусульманнарының үрнәгендә намаз, җомга намазы алдыннан садака җыюны керттем. Сезгә инде әйтәм дә, Кавказлар үрнәгендә дип. Узган атнада 500 кешедән нибары 3000 сум керде. Ә акчаны кая куясың диләр. Атна саен 100 сум булса да сала алмыйбызмыни? Мөхтәрәм җәмәгать, әйдәгез, һәр җомгада ким дигәндә 100 сум салуны гадәтебезгә кертик. Һәм инде безнең динебез киләчәктә бар дип булсын дип әйтәбез икән, бу безнең бурычыбыз. Аллаһ Тәгалә дин юлында саранучыларны Аллаһ Тәгаләнең дошманнары дип атый. Һәм мин әйттем, Кавказ мисалында керттек дим. Кавказ менә безнең 21 майда Казанда Җәмигъ мәчетенә таш кую булды. Һәм анда Төньяк Кавказ Диния нәзарәте вәкиле әйтте, төзегез ди. Мәчеттә намаз укучыларның яртысы Кавказ халкы булачак ди. Мин берүк инде мин башкаларны хурлап әйтмим, мактап кына әйтәм, бала. Ә без кая? Без хәзер бөтенләй бетәбезмени? Безгә каян? Алар яртысы ала. Һәм аларга каршы бер мөфти дә әйтмәде, татар мөфтие дә, бер дәүләт башлыгы да, берсе дә бер каршы сүз дә әйтә алмадылар. Һәм инде чын иратлар булган җирдә, мәчет, мәдрәсәләрдә, гаиләләрдә проблемалар булмый. Элек татар авылларында хәтта урыс чукындырган вакытта да, күчеп утырганда да иң беренче мәчет сала торган булганнар һәм беренчеләрен мәдрәсә ачып, үзләре балалары укый торган балалар. Шуңа күрә татар халкы иң гыйлем халык булган. Бөтен дөнья шаккаткан, әле бүген дә шакката аңарга. Һәм алар һәр мизгелдә Аллаһны күзе күңелләрендә тотып тормышларын Аллаһка буйсынып уздыралар. Аллаһ ризалыгы өчен чын иратлар. Аллаһ ризалыгы өчен өйләнәләр. Бүген менә өйләнмәгән егетләр күп өйлән, шулай шулай дип атыйлар. Юньле кыз тапмый. Аллаһ ризалыгы өчен өйлән. Өйлән дә тот аннары. Һәм инде Аллаһ ризалыгы өчен алар күп иттереп балалар табалар. Аллаһ ризалыгын өмет итеп тәрбиялиләр. Алар үзләре һәм гаиләләре белән мәчетләрен тулыландыралар. Дин юлында саранланмыйлар. Ә бит дин юлында саранлану ислам диненә дошман булуның билгесе булып тора. Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә: "Иясәлкумуха фәюхфикум табхалу ва юхриж адганакум". Әгәр сездән малыгызны сораса, хәтта сорап сезне аптыратса, саранланыр идегез. Шул саранлыгыз ислам диненә дошман икәнлегегез фаш итәр. Мәчетләр Аллаһ йортлары, барыбыз да белә. Мәдрәсәләр Аллаһның гыйлем тарата торган, яшь буынны тәрбияли торган, Аллаһның рәхмәтенә ирешә торган урыннар. Анысын да барыбыз да белә. Дөнья Аллаһ Тәгалә тарафыннан ләгънәт кылынган, дөнья ләгънәт кылынган. Аны да беләбез, вәгъдә дә сөйлибез. Ә ни өчен соң ләгънәт кылынган дөнья өчен тырышлык, дин өчен тырышлык белән чагыштырып булмас дәрәҗәдә артыграк? Сәхабәләр вакытында патшалар сәхабәләрне кулга төшереп, үзләренең патшалыкларын аларга бирергә тырышсалар, бүген патшалар әсирләрне кол итеп кенә бәялиләр. Яисә әйтәләр, берсен дә Төркия кулга алмаска диләр. Менә бу күрсәтеп тора инде чын ирләр белән булырга тиеш. Аллаһ Субхана Тәгалә ничек итеп яраткан ирләрне һәм бүгенге ирләрнең дәрәҗәсен. Әгәр дә инде кемнәрнеңдер күңеленә инде хуш килми икән инде, Аллаһ Тәгалә вәгаземнәр риза булсын, кимчелек хаталарымны гафу кылсын. Бәрәкаллаһу ли ва лакум фил Куръанил газим ва нафагана ва иякум бил аяти ва зикрил хаким иннаху хуас самигул галим әл-гафур рахим әл-муҗибут дуа.